Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Олы юлға аяк басқанда. Республикабызда шығарылыш кешелері узды. Йоман шишке қаршы күреш. Әлбәттә онкология диагнозлы хатын-кызларга ярдәм йөзеннән фотосессия узды. Әдәби атнакиш очрашуы. Проектның чираттагы герое Нәфисә Сабирҗанова. Быел Әлмәттән 13 чыгарылыш сыйныф укучысы рус теле, әдәбият, химия, физика һәм информатика буенча бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары балл җыйган. Алар белән район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова очрашты. Вы действительно приложили большие усилия, достигли выдающихся результатов, поймите, скрываться вами. Район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова чыгарылыш укучыларын уңышлы нәтиҗәләре белән котлады. Шулай ук ул билгеләп үткәнчә бердәм дәүләт имтиханы буенча максималь балл алу 11 ел дәвамында барган әзерлек нәтиҗәсе. Очрашуда катнашучылар үз чиратында имтиханга ничек әзерләнүләре һәм киләчәккә планнары турында сөйләделәр. 17нче мәктәптән Дарья Шишкина рус теленнән ирешкән нәтиҗәләрендә үз укытучысының хезмәтендә билгеләп үтте. Киләчәк һөнәре дә аның телләр белән бәйле булачак. Я планирую поступать. Мин КФУга филология һәм мәдәният ара мөнәсәбәтләр институтына керергә уйлыйм. Юнәлеш инглиз-кытай, инглиз-гарәп телләре. Әлегә түгел карар кабул итмәдем. Минем максат телләрне үстерү, педагогик белем алу. Но вот пока что у меня цель вот эти языки, педагогическое образование вот с двумя профилями подготовки: английский-китайский, английский-арабский. Узган ел белән чагыштырганда быел 100 балга ирешүчләр саны узган елдагыдан кимрәк. Шулай да арасында түгел фәннәр нәтиҗәсе куандыра ди район мәгариф идарәсе начальника Ирина Павловская. Есть предметы, по которым мы очень гордимся этими результатами. В этом году у нас есть, например, 100-бальник по физике. Не было давно у нас физики, физиков не было. В этом году у нас очень хорошие результаты по химии. 400 бальника по химии, очень здорово по литературе. То есть результаты есть, гордиться есть чем. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңгыр вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Бу ялларда калабызда йөзләгән укучы балачаклары белән саубулашып, ылы тормышка аяк басты. Яңа юлның башлануын билгеләп үтү өчен чыгарылыш сыйныф укучылары, укытучылар Нефтче мәдәният йортына җыелды. И на протяжении многих лет в нашем городе существует замечательная традиция. Яшь талантлы һәм энергияга бой. Бу сыйфатларның барысы да бүгенге бәйрәмнең төп геройларына туры килә. 11нче сыйныф укучылары бүген мәктәп тормышының иң матур мизгелләренең берсен бәйрәм итәләр. Һава торышы бераз кәефне төшерсә дә 28 июнь чыгарылыш укучылары күңелендә истә калырлык көн булды. Быел Әлмәтне тәмамлаучылар рәтендә 852 егет һәм кыз, әтиәннәрнең күз яшьләре, укучыларның шат елмаюлары барысы да онытылмаслык бәйрәм рухы тудырды. Некоторое волнение имеется, в конце концов, такой важный рубеж, как 11 лет жизни. Чыгарылыш сыйныф укучыларының берәүләре уку йортларына керсә, икенчеләре һөнәр үзләштерә башлаячак. Ләкин менә бу кичә барыбызда да мәңгегә истә калачак ди Ралина Шакирова. Үзенең киләчәк һөнәрен инде сайлаган логопед булырга җыена. Мин бик шат укуны бетергә. Мин хәзер логопедка укырга барам Челябыга. Чыгарылыш сыйныф укучыларының күбесе инде үзләрен төрле дәрәҗәдә күрсәтергә өлгергән. Алар арасында бөтен Россия һәм республика олимпиадаларында җиңүчеләр, 80 көмеш һәм 112 алтын медаль иясе. Имтихан нәтиҗәләре буенча Әлмәт районы укучылары барлык фәннәр буенча Татарстан Республикасы буенча уртача күрсәткечне узып китүгә ирешәләр. Хочется пожелать Мәктәптә алган белемнәрегезне, мәктәп эскәмиясеннән булган дуслыгыгызны киләчәктә максималь файдалануыгызны телисем килә. Бүген безнең зур илебездә, аеруча Татарстанда һәм әлбәттә илебезнең нефть башкаласында моның өчен мөмкинлекләр бик зур. Особенно в Татарстане, ну и, конечно, нефтяной столице нашей страны.
Кичәдә Бөтен Россия фән олимпиадалары призерлары булган, дәүләт имтиханнары буенча югары баллар җыйган чыгарылыш укучылары һәм аларны әзерләгән укытучыларга лаеклы бүләкләр тапшырылды. Пусть этот день запомнится вам надолго. Сегодня перед вами открыты все дороги. Бүген сезнең алда бөтен юллар да ачык. Сез хыялланып, үз алдыгызга амбициоз максатлар куя аласыз. Ялгышлардан башка да булмаячак. Аннары яңадан сынап карап, җиңүләр дә булачак. Иң мөһиме үзеңә ышану. Кадерле чыгарылыш укучылары, кайда гына булсагыз да, сезне һәрвакыт өйдә көтәләр икәнен исегездән чыгармагыз. Чем бы вы ни оказались, помните, что вас всегда ждут дома. Һичшиксез чыгарылыш кичәсенең иң дулкынландыргыч өлеше ул саубуллашу вальсы иде. Мәктәп еллары һәркемнең тормышында иң истәлекле, иң кадерле еллар булып истә кала. Кичә генә мәктәп бусагасын атлап кергән кыз һәм малайлар бүген олы тормыш юлына аяк баса. Азнакай районы мәктәпләренең чыгарылыш сыйныф укучылары өчен оештырылган аттестат тапшыру чараларын һәм гомум шәһәр чыгарылыш кичәсеннән Илмира Шәрифуллина материалы. Көтүп алган истәлекле бәйрәм, өлгөргәнлек аттестатлары тапшыру тантанасы. Бәйрәмнең төп сәбәпчеләре берсеннән-берсе матур купшы күлмәкләр кигән кызлар, ватаныбызны сакларга әзер торган горур егетләр. Бәйрәмнең котлау өлешен район башлыгы Марсель Шайдуллин ачып җибәрде. Рәхмәт сезгә инде балалар, уңышлар телибез, үзегез теләгән иң яхшы вузларга укырга кергә язсын. Котлауларга Мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, мәктәп директоры Илмир Шайдуллин, укытучылар һәм әти-әниләр дә кушылды. Чыгарылыш сыйныф укучылары, сезгә уңышлар телим. Иң мөһиме, бәхетле һәм сәламәт булыгыз. Әти-әниләргә бик зур рәхмәт. Алар һәрвакыт безнең белән. Мин мондый буынны тәрбияләгәннәре өчен рәхмәт белдерәм. Әлбәттә, кадерле укытучыларыма рәхмәт. Хөрмәтле укытучыларыбыз, киләчәктә дә иҗади уңышлар телим. Барыгызны да чын күңелдән котлыйм. Без кызыбыз белән бик горурланабыз. Ул максат куйды, бу максатка бик тырышып барды, шөгыльләнде, тырышты, бөтен көчен куеп, үз максатына иреште. Без аның белән бик горурланабыз. Аның барлык хыяллары, планнары тормышка ашсын. Истәлекле бәйрәм чарасында ихлас котлаулар белән бергә шатлыклы күз яшьләре дә, чын күңелдән башкарылган җырлар, алыштыргысыз мәктәп вальсы да булды. Хезмәтенә күрә хөрмәте диләр. Инде бүгенге кичәнең иң дулкынландыргыч вакытлары җитте. Әлеге минутларда укучыларга күп сынаулар аша көтүп алынган өлгөргәнлек аттестаты тапшыру минутлары бара. Быел 4-нче мәктәпне 18 укучы тәмамлый. Аларның 2-се алтын һәм 3-се көмеш медальгә лаек. Мәктәпне алтын медаль белән тәмамладым. Әлбәттә, әти-әниемә рәхмәтле, чөнки аларның ярдәменнән башка берни дә барып чыкмас иде. Алар ышандылар, миңа ярдәм иттеләр. Мин аларның өметләрен акларга тырышачакмын. Шулай ук укытучыларга зур рәхмәт, чөнки алар минем барлык талантларымны ачтылар. Алар ярдәме белән мин үземә телләрнең бик кызыклы булуын аңладым. Һәм менә шуңа күрә мин бу юнәлеш лингвистика буенча укырга керәчәкмен. Кичке якта Азнакайның Шатыртау арена спорт комплексында узган чыгарылыш кичәсендә районның барлык мәктәпләре катнашты. Быел шәһәр мәктәпләрен 233 11-нче сыйныф укучысы тәмамлый. Аларның 20%-тан артыгы яхшы укулары өчен медальләргә лаек булган. Медаль алучылар саны буенча лидерлар шәһәрнең 3-нче урта мәктәбе. Тәмамлаучыларның 33%-тан артыгы медальгә лаек. Азнакайның 7-нче мәктәбе чыгарылышында 21% медаль иясе. Сарлы урта мәктәбен тәмамлаучыларның барысы да, ягъни 100% медаль иясе булган. Төрле фәннәр буенча олимпиадаларда җиңү яулаучылар, медалистлар кызыл киләмнән үтеп үз бүләкләрен алдылар. Аларны әзерләгән укытучыларны да хөрмәтләделәр. Чараны Татарстан Республикасының атказанган артисты Гөлназ Сәфәрова алып барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Башка темаларга. Әлмәттә химия булды, әмма без хушлаштык Бөтен Россия проекты кысаларында чираттагы фотосессия узды. Аның максаты онкология диагнозы куелганнарга тернәкләнү юлында ярдәм итү.
Фотограф, конечно, большое значение имеет. Рәсми мәгълүматларга караганда 4 миллионнан артык Россияле рак белән авырый. Аларның 80%тан артыгы психологик ярдәмгә мохтаҗ дип белгечләр. Химия булды, әмма без хушлаштык бөтен Россия проекты фототерапияны психологик ярдәм формасы буларак куллана. Соңгы 3 елда бу проект Татарстанда Татнефть гранты ярдәмендә тормышка ашырыла. Проект кысаларында диагнозны кабул итү, дәвалау курсларын узучылар яңадан яши башлау тарихы белән уртаклаша. Шулай итеп, башкаларга гыйбрәт тә, үрнәк тә була ди чараны оештыручылар. В нашем проекте на сегодняшний день... Бүгенге безнең проектта 800 кеше үз тарихы белән уртаклашты, 500 ләбе фотосессиядә катнашты. Бүген без Әлмәттә кабатланмас затлы 16 ханымның фотосурәтләрен төшерәбез. Аларның авыруны җиңү тарихы башкаларны да бирешмәскә, рухландыруына ышанабыз. И пришли к нам для того, чтобы мы верим вдохновить других на борьбу с раком. Лидия ханым бөгелмәдән белеме буенча химик технолог, лаеклы ялга чыкканчы 25 ел укыту курс комбинатын җитәкли. Үз диагнозын белгәч тә җиңәсенә ышанып көрәш башлый һәм максатына ирешә. Я собралась, поставила себе цель, мне врач сказал, я тебя вылечу. Я в это поверила, и я вылечилась. Акциядә ирекле ярдәмчеләр шактый катнаша. Визажист, стилист, фоторәссамнар үз тарихлары белән уртаклашырга килүче ханымнарга хезмәтләрен бүләк итә. Араларында берсе Луиза Насыйбуллина. Кешенең нинди көчле булуы бик зур уйланырга мәҗбүр итә. Чөнки бөтен кешенең дә семьясында да, гаиләсендә дә мондый очраклар хәзер часто дип әйтим инде. Шуңа күрә төшенкелеккә бирелмәскә и үз-үзеңдә көч табып көрәшергә ярдәм итә менә мондый проектлар. Татарстанда монда очрашулар Әлмәт, Ярчаллы һәм Казанда уза. Анда тирәк торак пунктларда яшәүчеләр дә рәхәтләнеп килә. Мисал өчен бу юлы Куалабызда бөгелмәлеләр булып китте. Теләге булганнар акциягә кушылу өчен оештыручылар белән Майя фототерапия РФ сайты аша элемтәгә керә ала. Химия булды, әмма без хушлаштык исеме астында эшләп килүче проект Россиядә 5 ел дәвамында онкология диагнозы белән очрашкан ханымнарга һәм туташларга үз тарихын башкаларга сөйләп гыйбрәт алырга мөмкинлек бирә. Аның кысаларында төрле фотосессияләр оештырылып, менә инде 7нче тапкыр Калабызда да яңа бер күргәзмә барлыкка киләчәк. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть Хәйрия фондының Рухият программасы һәм Татарстан Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге тарафыннан уздырылып килүче әдәби атна-кич проекты дәвам итә. Бу юлы исә парк сәхнәсе түрендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рафаил Төхфәтуллин һәм Саҗидә Сөләйманова исемендәге премияләр лауреаты Нәфисә Сабирҗанова һәм аның иҗатташ дуслары. Библия нефть стилесендә башланып киткән әдәби атна-кич проекты җәйнең матур вакытында Калабызның мәдәният һәм ял паркына күчте һәм бу иң отышлы мизгелләрнең берсе булгандыр дип әйтеп уйлыйм. Чөнки җәйнең һавасы, һава торышы бер вакытта да алдан әйтеп бетергесез. Менә генә яңгыр яуса, шул ук вакытта кояш чыга. Әбидә ышык астында бүген Нәфисә Сабирҗанованың иҗатына гашыйк тамашачылар җыелды. Дистәләгән популяр җырлар авторы 20 елдан артык Луч телеканалында җомга тапшыруның авторы һәм алып баручысы буларак та үзе йолдызлар кабызган журналист, шәһәр күләм чаралар сценаристы, шагыйрә. Шуның өстәвенә күпләргә тугры дус, әйбәт киңәшче, ир хатыны һәм әни. Буларның барысы да Татарстанның журналистлар һәм язучылар берлеге әгъзасы, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Нәфисә Сабирҗанова турында. Апам сымак миңа якын итәм, шуңа күрә дә аның һәрбер шигыре дә язган, аның иҗатын да бик хөрмәт итәм. Шын мәгънәдә ул кеше белән горурланырлык. Нәфисәне инде мин күптән белән, без аның белән дуслар инде. Бу чарага да без бергә төштек, машинада сөйләшә шушы сценарийны кабатлап, менә шушы булачак концертка әзерләнеп, бик Нәфисәгә мин бик зур рәхмәтле инде. Оның кебек талантлы шагыйрәләр бик сирәк дип уйлыйм мин.
Ул бик кишелекле. Ул нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итсәң дә һәр вакыт сиңа ярдәм итәргә тырыша. Ул бит инде менә шушы мәдәният өлкәсендә кайнагачтын, ниндидер сценарий язарга да, ниндидер шигырь язарга кирәк булса да, без инде аңарга әлбәттә мөрәҗәгать итәбез. Ул бер вакытта да безгә каршы килгәне юк. Бик зур рәхмәт аңарга. Җыелучылар алдында Татнефть хәйрия фондының сәләтле балалар программасы җитәкчесе Дмитрий Несмин да чыгыш ясады һәм Нәфисә ханымга татар телен саклауга һәм үстерүгә керткән өлеше фонд проектларында актив катнашуы өчен рәхмәт хаты тапшырды. Ну, конечно же, цветы такие же красивые, как и Нәфисә Татнефть җитәкчелегенең сезгә булган мәхәббәте турындагы документ. Нәфисә Сабирҗанованың иҗат кичәсе Татнефть компаниясе һәм Татарстан Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге белән берлектә оештырган әдәбиятына кич проект кысаларында мөмкин булды. Төбәгебез язучыларының иҗаты белән таныштыру, әдәбият сөючеләрне берләштерү, яңа талантлар ачуны максат иткән бу программа әлмәтләрнең күңеленә хуш килде. Шушы кадәрле күңелләре, шигырьләре чаңга жатышлы, җырлары матур, кешегә бирелгән талант шушы кадәрле, талантлы, нәфис, матур. Әйтәм бит, яңадан очрашулар насыйп булса иде, халыкның яратып килүенә бик зур рәхмәт. Халык килгән, җыелган, молодцы. Бик ошады, шул кадәр матур итеп программасы төзелгән һәм һәрбер чыгыш ясаучы минем күңелемә якын булды һәм аларны хуплыйм, бу проектлар дәвамлы булсыннар иде. Татарстан Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе, язучы һәм драматург Равил Собыр сүзләренчә, очрашулар дәвамлы булачак. Без май һәм июнь айларында менә шушындый шагыйрьләр белән очрашу, җырлар белән үрелеп бара торган концерт форматына күчтек. Киләсе очрашу безнең инде июль-августта без җәйге каникулга китәбез. Киләсе очрашу әдәбиятна кич проекты буенча булачак 18 сентябрьдә һәм без яңадан Библия-Нефткә кайтачакбыз, карарбыз ничек булганын. Моннан тыш алга таба да шулай ук проектның бер өлеше булган драматурглар мәктәбе дә үз эшен дәвам итәчәк. Радифә Нигъманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нәфисә Сабирҗанова. Рәхмәт. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.